أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد قال الله تعالى في الكتاب الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن خير الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور البدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد Барча мәхлукатларны юктан бар итеп, нигъмәтләп вә тәрбияләп торган Мәгъбуд бил хак булган Раббыбыз Аллага күңел түрдәребездән чыккан хәмд сәналәребез булса иде, рәхмәт өчен җибәрелмеш ахыргы пигамбәребезгә, Мухәммәд Мостафа саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә салават шәрифләребез ирешеп торса иде, аның әһле бәйтенә, аның сәхабәләренә ридвануллаһи галәйһим Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булса иде, һәм барча мөэмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан, Һәм пигамбәребез Мухаммад Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөннәте артыннан ияргән мөэмин мөселман кардәшләребезгә Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Бүгенге җомга вәгазебезне зур вакыйгага, кичке якта Раҗәб аенда пигамбәребез алейһиссәлам белән булган вакыйгаләргә багышлана. Пәйгамбәребез алейһиссәлам төрле риваятьләрдә йоклап торган вакытта, кемдер әйтә, өендә булган вакытта, кемдер әйтә, Кәгъбәтуллага сөялеп торган вакытта, терәлеп яткан вакытта Пәйгамбәребез алейһиссәлам янына бер хайван килә, Бурак исемлеге һәм Пәйгамбәребез аңа атланып, беренчедән, Мәккә шәһәреннән Кодс мәчетенә, Иерусалимда урнашкан мәчеткә күчә, аннары аннан күккә аша. Һәм моның турында Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Әл-Исра сүрәсенең беренче аятында болай дип әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Субханаллази асра би'абдихи ләйлән минәл мәсҗидил харами иләл мәсҗидил акса, әлләзи баракна хауләһу линурия мин аятина, иннәһу һуас сәмигул басир. Аятларыбыздан кайберләренең күрсәтик дип, бер төнне Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләм колын Хәрам мәчетеннән алып, без тирә-ягын бәрәкәтле иткән Акса мәчетенә күчерүче кимчелекләрдән пакь, һичшиксез, Аллаһ Тәгалә ишетүче, күрүче. Мөселманнар өчен һәм мөселман булмаган кешеләр өчен, мөшрикләр өчен бу вакыйга, әлбәттә, зур сынау булып санала. Чөнки Пәйгамбәребез алейһиссәлам бер төндә, беренчедән, Мәккәдән Әл-Кудс шәһәренә барып, барып җитүе мөмкин түгел иде ул вакытта. Икенче мәсьәлә, ул да булса инде күккә ашу. Тагын да гарәпләрнең ул вакытта күзгә китерә алмый торган әйберләрне Пәйгамбәребезнең, Пәйгамбәребез алейһиссәлам сөйләү, Алар өчен, ул вакытта яшәгән, яңа динне кабул иткән мөселманнар өчен дә каты сынау булды, мөшрикләргә тагын да бер гаҗәеп булган әйбер булды. Ләкин бу әйбергә, бу төнгә хакыйкый, хакыйкый мөселманнар чын күңелләре белән ышанырга тиешләр, чөнки моның турында Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән. Һәм бу вакыйгадан без бик күп гыйбрәтләр һәм дәресләр алабыз. Шулардан беренчесе, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм башка рәсүлләрдән, пәйгамбәрләрдән булган өстәнлеге. Әлбәттә, Аллаһы һәр рәсүлгә бер өстәнлек бирде. Мәсәлән, Нух галәйһиссәламне көймәдә коткарды, Ибраһим галәйһиссәламне уттан исән имин килеш чыгарды, үзенә якын дус итеп алды, соңыннан Муса галәйһиссәлам белән Аллаһы Тәгалә үзе сөйләште, Гайсә галәйһиссәламне үз хозурына күтәрде. Ә пигамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм Аллаһ Тәгалә пигамбәр, пигамбәрләрнең соңгы пигамбәре, аны бөтен дөнья халыкына расул кылган һәм аңа моңарчы бер кешегә дә күрсәтелмәгән әйберләрне, серләрне Аллаһ Тәгалә ачты һәм күрсәтте. Аның белән Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә турыдан-туры сөйләште, беркем дә әле мондый өстәнлеккә ия булмаган пигамбәрләрдән. Һәм инде беләбез, Пәйгамбәребез алейһиссәлам бу төнне бик күп вакыйгаларны күрде, җәннәтне күрде, җәһәннәмне күрде, җәннәт әһелләрен күрде, җәһәннәм әһелләрен күрде. Һәр күктә Аллаһ субханаһу ва тәгалә аны күтәргән саен бер пәйгамбәр белән очрашып, аның белән бер әңгәмәгә кереп, бер файдалы фикер үзенә алып, пәйгамбәребез алейһиссәламның, әлбәттә, рухи ягыннан менә бу инде үсеше бу төнлә тагын да күп булган. Әмма бу вакыйгадан соң да без тагын бер зур дәрес алабыз, ул да булса намазның әмере итүеле. Димәк, инде пәйгамбәребез алейһиссәлам менә бу Исра вәл Миграҗ төненә кадәр намазлар биш вакыт түгел иде. Мөселманнар кичен, иртәнен намаз кылган булганнар, ләкин инде пәйгамбәребез алейһиссәлам шундый зур дәрәҗәгә ия булган, Аллаһ субханаһу ва тәгалә аңа менә бу көнне, менә бу төнне намаз уку әмерен җиткезә. Һәм инде динебездә, ислам динебездә булган нинди генә фарызны алмасак та, аларны әмер иткән пәйгамбәребез алейһиссәлам җирдә булганда, әлбәттә, беләбез, нинди фарызны алсак, ураза тоту, мәсәлән, яки инде нидер тыю булсын, мәсәлән, хәмер, хәрам ризык ашау, яки инде хәмер, ул бөтен тыюлар һәм бөтен әмерләр Аллаһ субханаһу ва тәгалә пәйгамбәребезгә ул җирдә яшәгән вакытта кем аша? Җәбраил алейхи Җәбраил алейхи сәлам аша менә бу әмерләрне җиткезгән булган. Әмма менә бу нигә кагылсак, ул да булса инде намазга кагылсак, пәйгамбәребезне Аллаһ Тәгалә үз хузурында булганда турыдан-туры менә бу әмерне бирә. Шуңа күрә намаз Аллаһ каршында бик зур әһәмияткә ия. Намаз укучы кеше Аллаһ хузурына күтәрелеп, аның белән сөйләшкән дәрәҗәгә ирешә. Намаз ислам диненең иң олы гыйбадәтләренең гыйбадәтләренең берсе санала. Биш вакыт намаз укучы кеше үзенең Раббысы белән гел элемтәдә тора, аны һәрвакыт искә тота, менә шуның өчен Аллаһ үзенең колларына бу олы гыйбадәтне әмер итә. Аллаһ Тәгалә Бәкара сүрәсенең 152 нче аятында болай дип әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Фәзкуруни әзкурукум вашкурули ва ла такфурун. Мине искә алыгыз, мин дә сезне искә алырмын, миңа шөкер итегез, миңа карата шөкерсез булмагыз, дип әйтә. Шулай ук инде намазларның файдасының берсе Аллаһ субханаһу ва тааля Үрмәкүч сүрәсенең 45 нче аятында болай дип әйтә: Вакимус-сала, инна салата танһа анил фахшаи вәл мункар. Намазны укучы, чөнки намаз, ә, намазны укыгыз, чөнки намаз әшәкеләрлектән дә гаеп саналган әйберләрдән дә сезне саклап кала, дип әйткән, дип әйткән Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә. Намаз ул Аллаһының кыйммәтле булган бер бүләге һәм без намазны бүләк итеп кабул итүчеләргә Аллаһ Тәгалә дә зуррак булган бүләк бирәчәк. Бу дөньяда да иншаллаһ һәм, әлбәттә, ахирәттә дә. Бу бүләккә ия булучылар бәхеткә ия булучылар дип әйтсәк була. Шуңа күрә менә бу намаз гыйбадәте турында беркайчан да онытмыйк. Аны һәр җомга саен, һәр мәҗлес саен сөйләсәк тә, аның дәрәҗәсе аңардан кимеми, тагын да арта бара. Һәм без намаз турында хәзрәтләр тыкылдый-тыкылдый арытып бетерде диергә түгел, без бер-беребезгә менә бу намазның әһәмияте турында искә төшерергә тиешбез. Чөнки насыйхат итү бер-беребезгә ул мөселман, мөэмин булган, Аллаһ Тәгаләгә ышанучы кешеләргә файда китергән дигән пәйгамбәребез. Шуңа күрә һәр мәҗлескә барсагыз, һәр җомгага барсагыз, намаз турында безнең инде хәзрәтләр яки галимнәр гел сөйләп тора, чөнки намаз ул безнең диннең терәге, намаз укучы кеше чын хакыйкый мөселман була һәм без моңа үзебезнең балаларыбызны, үзебезнең оныкларыбызны, киләчәк буыннарны да шулай ук намаз гыйбадәтенә өндәргә тиеш булып торабыз. Баракаллаху ли ва лана фил Куранил газим ва нафагана бил аятил ва зикрил хаким. Астагфируллах ли ва лакум ва лисаирил джамаатил муслимин аль хадирин аджмагин иннаху гафурur рахим аджавадул карим ас-самигул алим. Альхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмагин. Амма бa'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мир вам, милость Аллаха и его благословение, дорогие братья. Мы живем с вами в месяц Раджаб, по мусульманскому летоисчислению, в месяц Раджаб, в мекканский период произошло событие, которое стало испытанием не только для многобожников в Мекке, но и также для мусульман, которые только-только приняли ислам, поверили в пророчество пророка Мухаммада, саллаху алейхи вассалям. Речь идет о таком значимом событии в истории ислама, как перенос пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, из Мекки в Иерусалим, в мечеть Аль-Акса, а также вознесение его к седьмому небу. В действительности, в то время о таких, скажем так, скорых перелетах, переносах не приходилось говорить, потому что люди преодолевали подобные расстояния на протяжении нескольких месяцев, то есть снаряжались караваны, и расстояние от Мекки до Иерусалима преодолеть за одну ночь было невозможно. Именно поэтому мусульмане того времени эту информацию, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что он находился в Иерусалиме и читал вместе с другими пророками намаз, восприняли неоднозначно. Среди них были те люди, которые поверили в пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, в то, что он говорит. Из них был Абу Бакр ас-Сиддик, первый праведный халиф, который был близким другом пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, который сказал: это кто сказал? Это Мухаммад сказал? Если это сказал Мухаммад, то я верю в каждое слово, которое сказал он. И именно после этого у Абу Бакра появилось прозвище ас-Сиддик, то есть правдивейший, праведный, и, то есть он принял первым из мусульман вот эту информацию о том, что пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, совершил перенос из Мекки в Иерусалим. Также во время этого переноса из Иерусалима уже, из священной мечети Аль-Акса, Аллах субханаху ва тааля поднял своего раба на седьмое небо, где на каждом небе пророк, саллаллаху алейхи вассалям, встречал пророков различных, которые ему давали определенные наставления, и когда Аллах субханаху ва тааля поднял его к себе, после этого на седьмом небе пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, получил приказ о совершении 50 намазов. Мы все эту историю знаем, наверняка каждый год вы эту историю с минбаров слышите, но пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: напоминайте, либо поистине напоминание приносит пользу верующим. И мы каждый раз, куда бы вы ни пошли, на любом маджлисе, на любом собрании мусульман, вы будете слышать историю о том, насколько важно совершать пятикратный намаз. Пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, в первую очередь был намаз дан, то есть совершение 50-кратного намаза в день. Представьте себе, если в сутках 24 часа и 50 намазов, это каждые полчаса верующий должен был быть в состоянии ритуального омовения, взять тахарат и стоять на намазлыке, молиться Всевышнему Аллаху. Но когда он спустился на шестое небо, встретился с Мусой, алейхиссалям, то Муса ему говорит: моей общине было даровано меньше, чем это число, поднимись к Аллаху и попроси облегчения. И так пророк, саллаллаху алейхи вассалям, несколько раз поднимался к Всевышнему Аллаху, разговаривал с ним через преграду, и после этого Аллах субханаху ва тааля спустил количество намазов до 5, но по милости Аллаха субханаху ва тааля записывает награду, как будто мы совершаем 50. Это есть проявление милости Всевышнего Аллаха. И даже среди верующих людей находятся такие люди, которые утверждают, что и 5 намазов для них очень сложно для исполнения. Есть наши бабаи, аксакалы, те люди, которые застали определенный коммунистический режим, которые говорят: ну, 5 намазов это неподъемная ноша, это очень сложно и так далее. На самом деле Аллах субханаху ва тааля нам максимально облегчил это, и отличием намаза от остальных религиозных предписаний заключается в том, что все религиозные предписания, например, пост или ношение там, головного убора женщинами, или запрет алкоголя, запрет на поедание свинины и так и далее, все запреты и повеления были даны пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи вассалям, когда он был на земле, посредством посредничества Джибрила, алейхиссалям, то есть ангела Джибрила. А лишь один приказ Аллах субханаху ва тааля дал ему, когда он находился на небесах, и напрямую, без каких-либо посредников. Именно поэтому пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, уделял намазу особое место и всегда, всегда, всегда повторял сподвижникам своим о значимости намаза, о значимости совершения намаза. Поэтому я вас также призываю к тому, чтобы мы намаз совершали пятикратно, чтобы мы призывали к этому наших детей, наших близких, жен и родственников. И пусть Аллах субханаху ва тааля запишет нас из тех, которые называются мусаллин, из тех людей, которые перед Аллахом предстанут как молящиеся. Инна Аллаху ва малаикатуху юсаллуна аля наби, я айюхаллазина аману салли алейхи ва саллиму таслиман, Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллайта аля Ибрахим ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид, инна салята танха анил фахшай валь мункар, ва акимус саля.